Татарстан яңалыкларын актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Әңгәмәне журналист Миңназим Сәфәров алып бара. Ассаламу алейкум, хәзрәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Казанга нинди юллар алып килде дип сорамыйм, чөнки татар кешесен бөтен юлларда Казанга алып килә. Әлбәттә. Казан бит ул безнең һәрбер татар өчен ул бер мәдәни кыйбла. Без бит Казанга килдек дисәк тә, Казанга без кайтабыз. Менә ата-ананың йорты тип йортка кайткан кебек, Казан һәрбер татар өчен безнең йөрәк түрендә. Һәм дә Аллаһка шөкер шулай туры килде. Һәм дә республика көннә дә туры килде, Аллаһка шөкер. Һәм дә күңелле белән файдаланы бергә кушкан дигән кебек, малаемны да Казан дәүләт университетына, федераль университетына укырга алып килдек, урнаштырдык, Аллаһка шөкер. Үзебез дә Казанда яш йөрибез, Аллаһка шөкер. Казанда укыдык, дәүләт университетына, Татфакта, Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укыдым. Хәзердә Россия Ислам университетында белем алабыз, 4-нче курста. Хәзрәт, менә сез үзегез укыгансыз, шул дәүләт университетында белем алгансыз. Хәзер улыгызны алып килдегез. Сызрында да, Самарда да, ул тирәдәге шәһәрләрдә дә уку йортлары бар бит. Менә Казанга килүегезнең төп сәбәбе нәрсәдә? Казан битендә ул бит алдынгы шәһәр. Ул битендә теге урыс 73-нче битендә. Башкала дип әйтәләр битендә. Ул Казан бит татарныкы гына түгел. Бөтен Идел буена үзәк ул. Бер икътисади үзәк дип әйтер идем. Чөнки монда тартыла бөтен халык, татар гына түгел. Менә мин дус иптәшләрем дә беләм. Башка милләт халыклары, бик байлар, монда фатирлар алалар, балаларын монда укырга ибәрәләр. Һәм Мәскәүдән ким түгел. Мәскәүгә баручылар, Казанга килүчеләр күбрәк, хәтта. Үзегез Сызрында ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Яңа мәчет җиткергәнсез дип ишеткән идек. Җиткереп бетмәдек инде, әлбәттә. Җиткереп ятабыз инде. Ул Сызрында 16 мең мөселман, аның бер 10 меңгә якыны татар, Аллаһка шөкер, 4 мәхәллә. Хәзер зур җәмгыять мәчет салып киләбез, Аллаһка шөкер. Аның түбәсен инде гөмбәзен каплау эшләре бара. Аллаһка шөкер. Татарстаныбыздан да тагын искә аласым килә, Татарстаныбызга рәхмәт. Татарстанда ярдәм итте, зур күләмдә. Шуңа күрә Аллаһка шөкер, Татарстан читтә торган татарларны да игътибарсыз калдырмый. Ди булсам башка ярдәмдә булса, Татарстан Сабантуйларга Татарстаннан Чүпрәле районыннан килеп оештыралар, зур ярдәм итәләр. Сабантуйларның дәрәҗәләрен бик зур күтәрделәр. Башка милләт халкында без инде үзебезнең һәм башка, чөнки шундый бик дәрәҗәле рәвештә Сабантуйлар үтә. Хәзрәт, дингә килү һәркемнең үз юлы бар дингә килүдә. Менә сез нинди юлдан килдегез, нинди сукмактан килдегез дингә? Сез бит белүемчә сезнең һөнәрегез дөньяви һөнәр, филолог. Мин баштан бит хезмәткә, армиягә хезмәткә хәтле бухгалтер, хисапчы белем алдым техникумда. Армиядан кайткач, аның бер хикмәте белән Галха хәзрәт Саматовның ул вакытта китаплары юк иде. Хәзер Аллаһка шөкер, китап тулы, дини китап, сайлау, рәхәтләнү. Бу 90-нчы ел. 90-нчы ел ул вакытта бер кичкенә генә китапчы кул белән язган, гарәп хәрефне өйрәтә торган шул китаптан алып өйрәнергә тотындым. Шуннан үземне исем яздым, кызык сүз язып өйрәнергә тотындым да, әлхәмдүлилләh. Бабайлар күрделәр дә, ул бабайлар, әйдә егет мәдрәсәгә, Уфага. Менә шул Уфага мәдрәсәгә юл тоттык 90-нчы елда. Анда ел ярым укыдык, әлхәмдүлилләh. Аннан Төркиядә ел ярым. Монда Казан дәүләт университетына инде 95-нче елда минем Самарда Равил абзый Яһудин мәрхүм, урыны мактап булсын. Аны күп халык таный, беләләр аны. Безнең якта ул минем да тәкъдим итте. Монда укырга барырга килеп, менә Татар дәүләт университетында Татфакта укыдым. Соңыннан менә 14-16 елларда Мөхәммәдиядә укып чыктык, Аллаһка шөкер. Хәзер Россия Ислам университетында инде кабатландык инде менә шул. Шулай дин юлында үзеннән үзе бирде. Чөнки минем бит авылым Гали авылы. Данлыклы Гали авылы. Безнең авылда сугыш чорларында да, сугыш вакытында да 5 намазга азан тукталмады. Бездә мәчетләр сакланган авыл, динле авыл. Шуңа күрә безнең үзеннән үзе инде ул мөхит. Күңелдә утырган хис була инде. Алхамдулиллах. Милләттәшләр арасында менә үзең Казанда сизелә, яшәрү сизелә, мәчетләргә җүшләр арасында сез үзегез сизәсезме, яшьләр тартыламы? Тартыла, яшьләр тартыла. Һәм дә яшьләр ниндиләр менә яңа шундый 25-30 яшьлек менә тормышка баскан, тормышка үз мөнәсәбәтләре булган кешеләр. Әзгән акылга утырган, тормышка баскан кешеләр һәм дә мәчеткә килә башлады.
Безнең татар халкын әйтәм инде. Орта Азия халкы яшьләре дә ниләр дә алар башкачарак әлбәттә алар күп йөриләр. Әлхәмдулилlah, менә безнең шәһәрдә, безнең мәхәлләдә, мен җәмигъ мәчетендә 120 кеше җыелса, аның 40-45% татарлар тәшкил итә инде. Мин вәгазьләрне барсын татарча сөйлим, бер 10-15 минут, аннан урысчага тәрҗемә кылам. Барсы да канәгать. Татары да, татарча аңламаган да, әлхәмдулилlah. Ләкин татарчаны югалтмыйбыз мәчеттә. Читтә торсак, урыс шәһәрләрендә торсак та, татарчадагы, татарча алып барабыз, татарча вәгазьләрне, эшләрне татарча. Чөнки татарлар, кай карасагыз да татарлар оештыра. Мәхәллә, татарлар бөтен авырлыкны күтәрә, татарлар мәчетләр салалар. Әлбәттә, башка халыклар белән бергә булса да, һәм җитәклиләр татарлар. Чөнки татарлар кай булсак да, без үзебезне шул ни тотарга тиеш. Амин, шулай булсын, алга таба да эшегездә уңышлар юлдаш булсын. Рәхмәт, ихлас җавапларыгыз өчен исәнлектә күрешергә насыйп булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ.